Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гайцина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Соң булганчы төзәтергә 43-нче комплекста яшәүчеләр безнең ишегалды программасын гамәлгә ашыру проектына төзәтмәләр кертүне сорый. Нәрсә өстәргә, нәрсәне алып ташларга Чаллы мэры Наил Мәгъдиев архитекторлар белән Фикрат Табиев исемендәге яр буендагы үзгәрешләрне карап чыкты. 1 сентябрьгә күп калмады, мәктәпләр һәм балалар бакчалары балаларны кабул итүгә әзерләнә. Әлегә үзгәртеп корырга соң түгел 43-нче комплекс халкы безнең ишегалды программасын гамәлгә ашыру проектына төзәтмәләр кертүне сорый. Бу хакта алар Үзәк район администрациясе башлыгыннан сораган. Эдуард Фаттахов төзелеш эшләренең барышын тикшерә һәм Чаллы халкының фикерләрен тыңлый. Аларны нәрсә канәгатьләндерми, бу хакта тулырак алдагы материалда. Безнең ишегалды программасы буенча 43-15 йорты янында төзелеш эшләре әле башлана гына. Анда яшәүчеләрнең проектка карата зарлары бар. Әйтик, аларга күп санлы тротуарлар ошамый. Аларның кайберләре бөтенләй кирәк түгел дип билгеләп үтә Чаллылылар. Алар яшел зонаның бетон саркофаг астында булуын теләмиләр. Тротуар, который будет планируется проходить, и мы не хотим, чтобы он там проходил, то есть под окнами вот 43-15 с противоположной стороны. То есть он там нам не нужен, поскольку это опять-таки убивается зеленая зона. Мы не хотим, чтобы у нас с 1 по 5 подъезд сзади дома проходил этот тротуар. То, что просто там нету даже, вот как они запланировали, там даже нету козьей тропки. Для чего там нужен тротуар? Он будет иметь как бы вот это вот испарение этого асфальта. Алар әйтүенчә, тротуар барлыкка килсә, күп санлы агачларны кисеп ташларга туры киләчәк. Яшеллекләрне саклап калу турында халык дәүләт советы депутатына һәм Үзәк районы администрациясе башлыгына сөйләде. Эдуард Фаттахов сүзләренчә, эш вакытында халык нәрсәдер үзгәртергә сорый. Вносим коррективы, слышим людей. Где-то вот в 43-4308 возле дома убрали клумбу, как попросили, которую раньше просили они, а сейчас мы, когда стали асфальт делать, они говорят, она не нужна. Мы ее забетонировали тоже. Сейчас вот здесь просили дорожку жители, сейчас просят дорожку не делать. В проекте здесь нарисовано снести порядка 10-15 деревьев и проложить тротуар. Сейчас мы на месте смотрим, как бы логики пока не видим, для чего здесь тротуар. Здесь небольшая парковка на 6 машин. Сзади дома проходного подъезда нет, арки нет. Люди здесь, даже тропинки не натоптаны. Халык аларның үтенечләрен ишетерләр һәм проектка төзәтмәләр кертелер дип өметләнә. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, яңалыклар. Әгәр сездә берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Нәрсә өстәргә, нәрсәне алып ташларга Чаллы мэры Наил Мәгъдиев Фикрат Табиев исемендәге яр буендагы үзгәрешләрне карап чыкты һәм проектны яхшырту өчен архитекторларга яңа карарлар тәкъдим итте. Максат 1-3-2 километр озынлыктагы Кама елгасы яр буен ял итүчеләрнең төп ял итү урынына әйләндерү. Бу хакта алдагы материалда сөйләрбез. Хәзер Табиев яр буенда беренче чират кысаларында эшләр алып барыла. Бу этапта тротуар плиткасы җәелә, велосипед юлы төзелә, тышкы яктырту баганалары урнаштырыла. Төп функцияләр булып НТО нокталары белән үзәк мәйдан, балалар мәйданчыклары, амфитеатр һәм ландшафт паркы торачак. Во второй очереди мы планируем добавить инфраструктуры к спуску на воду, сделать слип, возможно, пирс. И в дальней части ключевой точкой станет это формирование пляжа, уже песочного, не такого хаотичного, с соответствующей инфраструктурой, с навесами, с лежаками, тоже с точками коммерции. Табиев яр буеның дәвамын төзекләндерүгә 158 миллион сум акча бүлеп бирелгән. 55 миллионов это МАФы, детские сооружения, 98 получается это тротуары, видеонаблюдение, автополив. На сегодняшний день работа выполнена на 60%. Сроки до 30 августа по СМР. По посадке деревьев и озеленения это уже уйдет на осень, скорее всего на октябрь.
Шәһәр мэры Ноэль Мәхтиев билгеләп үткәнчә, якын арада табигый фьорд буен реконструкцияләүнең икенче чираты буенча җәмәгатьчелек белән фикер алышу планлаштырыла. Мы будем учитывать реальные предложения, связанные с эксплуатацией, с функционалом набережной. Это пляж, это занятия водно-моторными видами спорта, это просто прогулки взрослых, детей. Это не стационарные и стационарные предприятия общественного питания. Табигый фьорд буе төзелешенең икенче чиратын гамәлгә ашыру 2024 елда башланачак. Файзилә Шаймөхәммәтова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. 1 сентябрьгә күп калмады, димәк, җәйге сәламәтләндерү лагерьлары эшедә тәмамлана. Алар белән бергә мәктәпләр һәм балалар бакчаларында балаларны кабул итүгә әзерләнә. Хәзерге вакытта әзерлек эшләре нинди этапта бара, тулырак алдагы материалда. 34-нче комплекс һәм притяжение микрорайондагы мәктәпләрдә, шулай ук 69-нчы комплекс балалар бакчасында төзелеш эшләре тәмамланган. Башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Айрат Ганиев сүзләренчә, хәзерге вакытта объектлар республиканың дәүләт төзелеш күзәтчелеге инспекциясе тарафыннан тикшерелә. Шулай ук 7 мәктәптә 107 миллион сумлык азык-төлек блогы ремонтлана. 8 мәгариф учреждениесендә капиталь ремонт тәмамланып килә. В 3 школах ремонт на завершающей стадии. Выполнение работ составляет 92%. Подрядными организациями ремонтные работы с подготовкой помещений, кабинетов, классов будут выполнены. На Энергомарш мы отремонтировали еще и школу номер 69 в поселке Зябь. Там работы завершены, выполнены на 100%. Школа готова к приемке нового учебного года. Аппарат киңәшмәсе вакытында шәһәр мэры төзүчеләргә башкарылган эшләре өчен рәхмәт белдерде. Исегезгә төшерәбез, Ноэль Мәхтиевның 9 ел эшләү дәверендә 9 мәктәп һәм 21 яңа балалар бакчасы төзелде. Барысы да кешеләр өчен беренче чиратта балалар һәм ата-аналар өчен эшләнә дип ассызыклады мэр. Задача до конца этой недели, все, что касается завершения капитального ремонта школ, нужно работу завершать, Борис Шавкатович, Марат Садашевич, понимая, что уже на следующей неделе детки пойдут в школу 1 сентября, поэтому время еще есть по этим 3 школам. Сделать все, чтобы тоже с высоким качеством все работы были завершены. Сәламәтләндерү лагерьлары эшедә тәмамлана. Роспотребнадзор хезмәткәрләре мәктәпкәчә һәм мәгариф учреждениеләренә профилактик визитларга әзерләнәләр. Балаларны тукландыру мөһим социаль бурыч, шуңа күрә учреждениеләрне кабул иткәндә барысы да таләп буенча тулы күләмдә тикшерелергә тиеш дип ассызыклады Ноэль Мәхтиев. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Иртәгә 22 август көне Чаллыда Яшьлек проспекты 14 адресы буенча Эссен сәүдә үзәге янындагы чатырда бөтен Россия ярминкәсе ачыла. Анда үй өчен товарлар сатып алырга, гардеробыңны яңартырга, менюны төрлеләндерергә мөмкин булачак. Чаллыда бөтен Россия ярминкәсе Камчатканың салкын һәм кайнары сул белән ысланган тәмле һәм файдалы балыгы, чабый, чак балы, кижуч, палтус, кызыл улдык, белорус колбасалары һәм деликатеслары, Абхазиядан табигый тәмтемнар һәм тәмләткечләр сайлап алу мөмкинлеге. Монда үй өчен товарлар сайларга, үз гардеробыңны монгол трикотажы, җиңел күлмәкләр, дубленкалар белән арзан бәягә яңартырга мөмкин. Үзеңне һәм якыннарыңны иң тәмле җиләк-җимеш белән сыйларга була. Чатыр Эссен сәүдә үзәге янында, Яшьлек проспекты 14-нче йорт янында урнашкан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. 15 сентября. Органный зал. Маэстро из Вероны, Италия. Паоло Баччанелло. Завтра в школу! Вот что мне нужно! Порой очень быстро нужно что-то такое. В любой непонятной ситуации заходите на Казань-Экспресс. Мама, завтра в поход! Мне нужно все! Казань-Экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки.
Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 21 по 26 августа. ТЦ Грин, первый этаж. Остановка Глобус. Продсклад Победа. Творог 9% 300 грамм 87,50. Каша овсяная обед без бед в ассортименте 5,70. Все нужное по низким ценам. Требуется супервайзер. Продукция АО «Макфа». Зарплата от 70 тысяч рублей. Телефон 8 965 610 59 19.